Галиме, татар теле белгече, филология фәннәре докторы, профессор Флора Сафиуллинага исән булса 85 яшь тулган булыр иде. Филология һәм мәдәният-ара багланышлар институтында шуның айдан аны искә алу кичәсе булып узды. Бу хакта тулырак Мөршидә Җихан репортажында. Ярты гасыр гомерен яшь буынны тәрбияләүгә, белгечләр әзерләүгә багышлаган Флора Сафиуллина милләтебез һәм мәгарифебез тарихында зур урын алып торучы шәхесләрнең берсе иде. Бер кайчанда данга, шөһрәткә омтылмаган тыйнак мөгаллиме. Аның күп санлы шәкертләре эшен дәвам итә. Әгәр дә миннән татар хатын кызы нинди булырга дип сорасалар, мин бер шиксез Флора Садрина шикелле дип әйтер идем. Шуннан да ул татар хатын кызының эталоны иде. Ул беренчедән милләтебезнең күренекле вәкиле, зур галим, укытучы, остаз, әни һәм гомумән хатын кыз. Флора Садринның фәнни эшчәнлеге турында бик күп мәгълүмат матбугатта да бар. Аның китаплары 100-гә якын монография, китап, 500-гә якын мәкалә һәм бүгенге көндә татар теле белеме, тюркология өлкәсендә эшләгән һәр кеше аның хезмәтләре белән таныш. Галимәнең фәнни тикшеренү, эксперимент нәтиҗәләрен дөнья филологлары да бик яхшы белә. Флора Сафиуллина 1992 елдан Казан дәүләт университетының яңа кафедрасын, чит телдә сөйләшә торган аудиториядә татар теле кафедрасын җитәкли. Татар телен өйрәнүне фәнни югарылыкта оештыру һәм гамәлгә ашыру өчен гаять зур көч куйган. Шәкерте буларак әйтә алам, студент вакытымнан бирле ул мине укыткан кеше буларак әйтә алам. Аннан соң остазым диссертация язганда җитәкчем буларак әйтә алам. Һәм гомумән бергә эшләгән, хәтта коллегам буларак әйтә алам. Ул һәр вакыт үзенең кулыннан килгән барлык көчен башкаларга ярдәм итүгә тота иде. Флора Сафиуллина 700 хезмәт, дәреслекләр, монографиялар, методик кулланмалар, мәкаләләр авторы. Бу бер кеше үзе генә эшләп бетерә алган хезмәтләр дә түгел кебек. Бу тулы бер институт эшчәнлегенә тиң дип бәя бирде галим Рәдиф Җамалетдинов. Флора Садрина әзерләгән галимнәрнең, фән кандидатларының, фән докторларының шактый өлеше бүгенге көндә мин җитәкли торган кафедрада эшлиләр. Бәлки шуңадыр да без инде һәрбер кафедра утырышында, кафедра кысаларында нинди булса чара уздырсак, һәр вакыт Флора Садринаны искә алабыз. Я теге ягы белән, я бу ягы белән һәр вакыт Флора Садрина килә дә керә. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, Флора Садрина инде безнең арадан китсә дә, ул яши безнең белән, безнең укытучыларыбыз белән, безнең университет белән, һәм ул язган, ул нәшер иткән хезмәтләр белән без бүгенге көндә яшь буынны укытабыз, тәрбиялибез. Киләчәктә дә әле озак еллар шушындый эшчәнлек дәвам итәр дип өметләнәм. Мөршидә Җихан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.